Татаринформ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Менә еш кына ата-аналар һәм балалар арасында шундый аңлашылмаучанлыклар туа башлый иде. Инде бигрәк тә балалар үсмер чорга җиткәндә була инде бу, әйме. Шулай да менә ничә яшьтән күзәтелә башлый инде проблемалар, сез психологларның ничә яшьтән терки башлыйсыз? Һәм иң беренче проблемалар нәрсәдән килеп чыгарга мөмкин? Сәбәпләрен бераз ачыклап әйтсәгез. Менә шундый бер Выгодский дигән психолог, ул инде бөтен ил буенча белгән психолог, ул 3 яшьлек кризис турында әйткән иде. Һәм иң беренче кризис ул 3 яшьтән башлана. Яшүсмерләр түгел шул. Чөнки 3 яшьтә бала үзен белә башлый. Һәм ата-анасына ул үзенең яраткан яратмавын әйтә, нәрсә кирәк аңа, шуларны игътибар белән ата-анадан сорап ала. Һәм шуның турында бик каты әйтәсе килә, чөнки ата-аналар ул проблеманы бик аңламыйлар. Күбесенчә алар бала тыңламый дип әйтәләр, аны характер бозылды дип әйтәләр. Менә 2 яшькә кадәр бит шундый матур, тыныч кына бала иде. Хәзер менә 3 яшь тулды, нәрсә булды, минем балам белән нәрсә булды дип консультациягә киләләр. Бозылды бала дип, шулай дип әйтәләр бит инде. Һәм без аларга аңлатабыз, ул баланың үсүе дип. Чөнки аның мие үсә һәм ул булган проблемаларны аңлый. Аның белән бу вакытта инде олы кеше кебек белән сөйләшергә кирәк. Диге кичкенә бала белән кебек түгел. Бүтән сорауларга җавап бирергә кирәк. Тыңламаган дигән әйбер ул бик тыңламау түгел шул. Ул аның үсү турында әйтә. Икенче кризис ул 7 яшьтән, чөнки балалар бакчасыннан күчеп мәктәпкә икенче тормышы башлана һәм аның роле үсә. Шуңа күрә инде икенче роль булып баланы күрергә кирәк. Инде бу бала дигән кичкенә бала түгел инде бу. Бу уже зур бала. Аның икенче проблемалар башлана. Һәм ата-аналар ул без аны кичкенә философ дип әйтәбез. Менә 7 яшьлек баланы. Чөнки аның сораулары күбәя һәм фикерләре инде эшкә ничектер ширеп киңәя. Аннары соңрак үсә төшкәч инде яшүсмерләр вакыты ул гормоннар белән бәйле. Шуңа күрә анда инде бөтен апакей дигән сүз әйтсәк, шундый килеп чыга, бөтен илдә белгән кризис дип әйтәләр инде. Подростклар, яшүсмерләр тыңламыйлар ата-ананы ничектер. Ничек кичерергә моны? Моның турында без баланы иң беренче аңларга тиеш. Аның эчке фикерләренә һәм хисләренә хөрмәтләп алырга кирәк. Чөнки алар үз-үзләрен инде олы кеше итеп хис итәләр һәм үзләренә балага кебек сораулар бирсәләр, алар ачуланалар. Аларның бик эшенә керергә дә ярамый. Чөнки алар сорауларга җавап бирергә яратмыйлар инде. Менә ул яшьләрдә, 15-16 яшьтә алар белән олылар белән кебек сөйләшергә кирәк. Шулай да ниндидер барыбер менә русча әйткәндә грань дибез инде, шик сызыгы булырга тиештә инде. Артык теге ирек биреп нәрсәдер рөхсәт итсәң, бит ул башка төрле проблемага да килеп чыгарга мөмкиндер, әйме? Әлбәттә. Biraz гына бит инде контроль дигән әйбер булырга тиеш. Контроль
Енді біз аңлайбыз 18 яшка кадәр ата-ана баласына иң күбе инде Руша әйтегез. ответственность Жауаплылык. жауаплылык ала. Ул граница деген сорау, ул 16 яшьтә башланмый бит. Ул кичкенә вакыттан башлана. Менә инде 1 яшьтән башлап балачага беренче адымнар ясаганда, менә шул вакытта границалар булырга тиеш. Чөнки гиперопека дигән әйбер бар бит әле. Менә без үстергән вакытны карасак, без границаларны бик кыссак, шундый физика законнары бар бит инде. Закон противодействия равен сил, закон действия равен закон противодействия. Без баланы бик күп кыссак, ул аның эчке фикерләре, хисләре күбрәк ничектер больше эмоционально будет проявляться. То есть bütün кризислары каты начар дип начар яктан чыга. Менә шуңа күрә без яшүсмерләр границалар турында әйтсәк, без ата-аналарга аңлатырга тиеш. Менә кичкенә вакыттан ук балага әзгенә ирек бирергә кирәк барыбер. Мин аңлыйм, сезне Юк, менә кайбер балалар бит бөтенләй башын бәрә-бәрә нәрсәдер сорый кибет анда әнисеннән. Анда вакытта аның бит инде теге кире кагыда белергә кирәк үтенешен. Ләкин бала озакка сузылмасын өчен аның үпкәсе, обидасы диз инде. Дөрес сорау, дөрес аңладым. Менә ул вакытта тагын без ата-аналарга ата-аналарны ничек өйрәтәбез. Менә мин кеше, әни булсам инде, име? Һәм менә балам минем, ул да кеше. Һәм безнең икебезнең эчтәге границалар бар. Аның үзенең границасы, минем үземнең границалар. Һәм шул вакытта менә кибет турында әйтсәк, име? Аның идәнгә сугылып шулай ятуы мөмкин, име? Без аңлатабыз. Менә мин хәзер сиңа кибеткә кергәнче балага әйтәбез. Менә без хәзер керәбез, менә буларны алырга дип. Кергәч, бала аңлый. Хәзер менә бүген без буларны алсак, менә әни әйткән, алдан әйткән әйберләрне генә. Бала аңлашак. Ага, менә икенче вакытны мин сорый алмыйм, чөнки миңа әни аңлатты һәм буларны гына алды. Менә икенче ситуацияны карасак, менә әни аңлатты башта һәм кибеткә кереп, бала шул идәнгә сугылып сорый башлыймы? Шул вакытта әнисе үзенең границасын бузып чыкса һәм бала шулай итеп сораган әйберне алса, бала аңлый. Ага, мин булай эшләдем, икенче вакытында мин шулай эшли алам һәм үземнең кирәкле әйберне шулай итеп алачакмын. Һәм шуңа күрә бу чорда әти әнисенә твердо каты торырга кирәк. Менә мин әйттем, минем сүзем, мин аны үтәргә тиеш. Икенче вакытны икенче вакытны да түгел. Беренче вакытта шулай кибеткә кирдең, менә шуны әйттең, шуны эшләдең. Үземнең сүземә хозяин булып инде. Сүзеңә үзең хуҗа буласың. Хуҗа булырга тиеш. Менә ул бик авыр, чөнки ата-аналар уйлый, минем балам кибеттә хәзер идәнгә ята, мин хәзер үзем дә җир астына кирип китәм бит инде. Бит. Аны кешегә карарга кирәкми ул вакытта. Менә үз балама гына карарга кирәк. Кеше нәрсә уйлар икән дип түгел. Аның турында ойларга вообще кирәкми. Менә бала белән генә сөйләшәбез. Менә ул шул идәндә ятса да, аның янына утырабыз. Һәм аның позициядан сөйләшәбез. Күз-күзгә карарга тиеш ул бала. Һәм әнисе инде күбесенчә бит әниләр белән инде бала вакыты. Һәм әтиләр анда бала кисезләнгәндә бик килмиләр дә. Юк шул, әйе. Һәм әнисе шул позицияга тора да баласы белән
Без сезнең белән сөйләшәбез күз араша. Һәм шулай баласына әйтә: "Мин сине аңлыйм, кулына алып, мин сине аңлыйм. Син хәзер күңелсезләнәсең. Син хәзер менә нәрсәне телисең? Борчыласың. Мин сине бик аңлыйм." Менә балага ул иң беренче кирәкле әйбер. Аңа ул уенчык нәрсә кирәкми, аңа әнисенең игътибары кирәк. Шуңа күрә ул идәнгә ята, җылый. Әнисе ул вакытта нишләптер? Игътибар бирә ул балага. Һәм күбесенчә шундый тәртип ул нормага килеп, кавычкада инде, нормага бара. Диге, ага, мин менә шулай итеп әнинең игътибарын гына алачакмын. Менә күбесенчә әни шул вакытта гына миңа игътибар бирсә. Хәзер менә теге бераз зуррак балаларга яшь үсмер чорына инде кайтсак, менә класста малайлар кызларга, кызлар малайларга гашык була башлый бит инде. Менә балаларга нәрсә яраганын, нәрсә ярамаганын ничек аңлатырга? Әле теге мәхәббәт турында уйлау сиңа иртәрәк, синең әле укыйсың бар дип менә теге киңәшләр бирсәгез иде менә, әти баласына ничек аңлатырга тиеш моны? Мәхәббәт турында шундый җавап. Әлбәттә, бөтен кеше мәхәббәт дигән әйберне белә, име? Кичкенә балалар бакчасында да кайбер вакытта менә бу минем киленем булачак, я җегетем дип әйтә. Чөнки ул вакытта үскәндә алар иң беренче рольләрне үзләренә ничектер примеривать итәләр. Инде яшь үсмерләр дигәндә алар ул хисләрне чыннан да хис итә. Һәм ул вакытта ата-аналар ул хисләрне тагын да кыссалар, мин аңлыйм, сиңа укырга кирәк дип. Ул вакытта бала я бер кыз турында уйлый, я малай турында уйласа, ул бит бу да сорау доверие турында, ышаныч турында. Укытучы белән укучы арасында шундый неприязнь кебек булса инде, укытучының ниндидер, укучыны яратып бетерми, нигәдер аңа бәйләнә һаман. Бу очракта менә нишләргә тиеңгә? Бу очракта ата-анасы үз баласы белән иң беренче инде сөйләшә, аңлата. Укытучы ул тере кеше, ул үз хисләре белән яши. Һәм син дә һәр кешене яратмыйсың, алай сөйләшсәк бит инде. Һәм кайбер кеше шулай ук укытучыда бөтен балаларны класста яратырга мөмкин түгел. Чөнки ул укытучы, ул синең әниең түгел, әтиең түгел. Һәм ул вакытта син аңларга гына тиеш. Менә мин сине яратам, син минем балам. Һәм син аның әйткән сүзләренә бик күп игътибар бирсәң, ул барыбер сине аңламас. Син миңа әйт ул хисләрең турында. Әни турында әйтсәк без, менә ничек әни баласы белән сөйләшә. Һәм ул вакытта бала үз-үзен тыныч булып хис итә. Чөнки мине әни аңлый, аңа иң беренче әти-әнисе кирәк. Укытучы белән инде аерым сөйләшергә мөмкин. Өйдән чыгып китә торган яшь үсмерләр бар, менә моның сәбәбе дә өйдәге проблемалардан киләме инде, бу гаиләдәге проблемалардан? Гаилә проблемасы да мөмкин, һәм психиатрия дигән нәрсә бар. Психиатрияда андый диагноз бар, продяжничество дигән, ул псих авыру мөмкин. Аны шуңа күрә аңларга кирәк, психологлар белән диагностика ясарга кирәк ул балага. Менә укыганда проблемалары булган балаларга әти-әниләр ничек ярдәм итә ала? Имтихан алдыннан әзерләнгәндә менә үз-үзенә кул салуга хәтле барып җитүчеләр бар бит инде, менә моннан ничек саклап калырга? ЕГЭ дигән сорау. ЕГЭ шул бозды безнең системаны, алай инде әйтсәк, откровенно уж если говоря. Чөнки ул вакытта күбрәк бала курыкмый, ата-аналар курка башлады.
һәм балалар әти-әнисенең куркуын күреп, ул ЕГЭ әллә нәрсә теге катастрофа дип уйлый башлады. Менә без үскәндә бит инде экзаменнар булды бит инде, имтиханнар име. Без сочинение яздык, шунда математика булды безнең. Без алар турында бит уйламадык, ул әллә нәрсә дип. Экзамен шулай булды бит инде. Әзерләнәсең дә барасың. ЕГЭ дигән сүз башлангач, менә мин күпме инде ишеттем. Ата-аналар иң беренче ата-аналар куркан күзләре, куркудан азган күзләре белән шаккатып, безнең ЕГЭ булачак. Без 9нчы класстан китәбез, без 11нче класска бармыйбыз, чөнки ЕГЭ. Ул шуңа күрә ата-аналар белән күбрәк эш. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.